Бақытта, шатлықта, исәнлікта, саулықта. Бұл жыр шары жыры боларға тіштеді. Жырлысы келе, түзәрілік түгіл. Наил жырлама сені қазір милициялар алып кетелер. Олар бит бүтінісі де келелер, сұрайлар. Yok, мына менің жырым айбат матур, сіз ишетмесіз, білмесін. Бәлки миллилікті жоғалтабызdır, шулай ма? Алмаз, сен меңа провокационный вопрос берме. Сіз ишетмесіз. Сенің білән жыралары бигрәк көңілі. Бұлай ук болар деп ойламаған. Достар, бізде қонақта Башқұртстанның халық артисті, Татарстанның ат қазанған сәнғат ішліклесі, популяр жырлар авторы, легендар композитор Наил абай Шаймарданов. Легенда сөзінен сіз қарайсыз? Яқшы қарым, чөнки бұл әлбәттә хөрмәт турында әйтә. Әлбәттә кешенең қызық болуы турында сөйлейді деп әйтәсең кирәк. Шуңа күрә бик зур рәхмәт Айдар. Легендар композитор дигән шей. Бик үстердең мин, үстердең. Юк, чынлап та лайыклы легендар композитор әйтер өчен беренче язылган җыр ничегрәк булды? Ну, әлбәттә, беренче язылган җыр, мен бу хакта бик күп сөйләгәнем бар, бу кайталар инде курказлары. Бу булды инде 80-нче елларның ахырсында, Кәүсәр апа миңа китабын бүләк иткән иде. Менә шуннан инде барбыр ничек китапларын укып, шигырьларын укып, шушындай теләк тә туды. Җыр иҗатташысы килде. Ул бары тик 2 куплет кына инде, 2 четверостишие дип әйтәсем килә. Анда кушымтасы юк иде бөтенләй. Шуннан Кәүсәр апа белән күрешкәч мен әйтәм, Кәүсәр апа, менә мин кушымтаны ясыйм әле. Син каршы түгелме? Кайталар инде курказлары, Ирак юллардан, илләрдән, кемдер юллардан дип җырлый, кемдер илләрдән җырлый. Ялгыз калса да кайталар инде курказлары. Мен әйтәм, менә шулай эшләсәк, мен әйтәм, матур җыр булырга тиеш. Кәүсәр апа каршы килмәде. Шуннан да менә шулай беренче җыры менә 90-нчы елларда иҗат ителде. Шуннан бик киң таралып китте инде ул. Кайталар инде, кырказларым, Ирак юллардан ялгыз калса да, кайталар инде кырказларым. Кайталар инде кырказларым. Примерно шулайрак. Рахмәт. Икенче стильдә җырладым. Булай рагги стилендә. Наил абый, менә бу җырны ничә минутта яздың син? Җырны мин озак иҗат итмим. Сүзләре ошый икән, миңа күп вакыт кирәкми. Аның вакыт талап ителә җырны бизәгәндә. Аның основной көйләре, кушымталары ул инде үзеннән үзе ялганып килә. Үстән килә. Менә Ходай миңа шушындай сәләт биргәндер инде, сүзләрне укыганда җырлап укырга. Чөнки мин инде аны сүзләрен укыганда җырлап укыйм. Ә вакыт кирәк була. Кайчан син аны бизисең, кайчан син аны ахырсына кадәр башланганнан ахырсына кадәр эшләр өчен җырны, ул теге әзер ризык булыр өчен, готовый продукция. Менә моңарга әзрәк вакыт талап ителә. Гармониясын матур эшләр өчен әз генә булса да вакыт кирәк. Шушы әз вакытта мин аны куллар, бармаклар үзләре шулай йөриләр һәм өстән ниндидер сихри көч ярдәм итә. Миңа мәсәлән, бүгенге көнгә кадәр Аллага шөкер шулай булды. Үзеннән үзе ничектер килеп ялганып чыга. Шуннан инде җырны иҗат иткәч барбыр ниндидер вакыт кирәк чагыштыр өчен калган җырлар белән. Шуннан инде күп җырлар китте. Аларга килгәндә Яңа ел белән дуслар, яңа ел белән туганнар, Башкортстан гөлебез, менә беренче җырлардан берсе Кышлар китә дигән җырны мин иҗат иткән идем. Хәзер әйтәм, 2000 елны әйе булса кирәк, чөнки Яңавыл районының
районының юбилейі болған еді. Мына шында бұл жырны бірінші тапқыр мен бұл жырны сахнадан жырладым. Кәусәр апаның сөздерінен бик көп жырлар зерттелген. Наил абай, Кәусәр апа, әгәр дә бу китапны бүләк итмәгән булса, сез жырлар языр идегезме? Айдар, менә мин шунысын әйтәсем килә бит. Бу тормышта очраклы нәрсәләр юк. Бу очрашулар булырга тиеш булгандыр дип уйлыйм. Бу минем язмышымда язылып куйгандыр дип уйлыйм. Бүтән нәрсәләр. Шуңа күрә дә әлбәттә мин шиксез рәхмәтлемен яна улларга, шиксез рәхмәтлемен язмышыма. Кәусәр апага шиксез рәхмәтлемен. Наил абай, синең жырларыңны бик күп җырчылар җырлый. Кемнәр җырлый менә тагы синең җырларыңны? Кайсы җырчылар? Миңа җиңелрәк әйтергә кем җырламый? Кемнәр җырламый? Юк, кемнәр җырламый дип әйтсәм, ул тоже теге аларны теге обижать иткән күк була бит. Ышангарда түгел. Шутлап карадым. Күпме артист башкара минем җырларымны. Ну, Ялла төркеменнән алып бит. Менә танылган җырчылар ул. Татарстанның, Башкортстанның артистларын алганда, әллә 53-54 кешене шутладым. Шулар арасында Салават, Шуларның арасында, Салават, Ренат Ибрагимов, Россиянең халык артисты бит. Салават, Зөфәр, Зәйнәп, Габделфәт, Рауль Галиев, Резида Шарафиева, Гульназ Сираева, Айгуль Рахимова, Ландыш Нигматжанова, Илсаф, Фирдус Тимаев, Анвар, Гузаль Ахматова, Марат Шайбаков, Айдар Галимовны әйттем инде. Ну, алар бик күп, хәзер теге, бөтенесендә дә бар инде. Миңа тагын бер яшь өстән, яна бер ялык үтте. Яшәлгән елларны сагынып, моңланып калган чагым. Яки яшьләр, матур чаклар, җилле чаклар бар иде. Әйтерсең бер мизгел ни бары, үтелгән гомерем. Хәерле юл кышлар, хәерле юл кышлар, хәерле юл. Җир астыннан юллар булмас, җир астыннан юллар юк, җир астыннан юллар булмас. Güzel бакча булып, төшләремә кереп. Түгендә ипилашын булар бу ике малай, бер мишектә ике сабый, берсе кояш. Мин хәтерлим, миңа 4 яшь иде. Мин вставай, страна огромная дип җырлыйдым. Безнең азвар башы бар иде. Анда синоваллар, ниләр шунда менеп җырлыйдым. Җырлыйсы килә бит инде. Ул кешенең энергетикасы. И җырлыйдым, шундый звонкий тавыш бит. Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой. Чөнки кайдан килгән ул? Ни өчен шушы җырлар минем күңелгә яткан? Чөнки мин гаиләдә иң бәләкәй бала, 7нче бала. Әти белән әни мине алып барганнар иде ел сайын бәйрәм көнендә, 9 май җиңү көнендә җитәкләп алып барганнар иде инде нигә шушы бәйрәмгә. Анда бит инде гөл сугыш елы җырлары яңгырыйдыр. Шуңа күрәсең минем күңелемә сеңгәндер инде. Менә шушы сугыш елы җырлары. Менә шушы җырларны мин җырлыйдыр. Мин даже хәтерлим, беләсеңме нәрсәне? Миңа абыйлар әйтәләр, Наил җырлама, сине хәзер милициялар алып китәләр дип. Ну, вставай, нас с фашистской силой темные. Менә шушы бәйрәмдә, шушы мөхиттә җырлы, моңлы, җылаулы дип әйтер идем. Шушы мөхиттә үскән бала, шуңа күрә бәлки минем җырга менә шушындый карашым да, шуңа күрә җырлар да иҗат итә башлаганмындыр. Кайтсам да, китсәм дә, яшьлегем исемдә,
Mine ol benim de kırlarım Uzmalı yaşlı mer uylalı Tağını ber uzunu işab altı bal Tağını ber yaşında yaşnerge Giderge kilsem de min riza tügül şul barı ber Garmınlar uymadan Uramalar buşadan Yaşlığım kalganı tüp baddaşım Kızlarım kuşaklar Payda ul yaşaklar Payda ul yirgenler yaratıp Uzmanı yaşlı mer uyvalı Tağını ber uzunu işab altı bal Tağını ber yaşında yaşnerge Giderge kilsen de min riza tübil şul barı Жырны тәкъдим иткәндә полуфабрикатны тәкъдим итмим. Мен бик уйланып кына жырымны тәкъдим итәм җырчыларга. Мен бик күп әйткәнем бар иде. Бу хакта бит минем өчен барыбер түгел кем минем жырымны башкара. Чөнки хөрмәт иткән кеше, кемне мин якын итәм, кемне мин яратам, кем белән мин яхшы мөнәсәбәтләрдә шул дусларымнан җырлаттырасы килә җырларымны. Үз гомеремдә бит инде күп кенә җырлар тәкъдим иткәнем бар. Менә шул сезгә дә тәкъдим иткәнем бар бит. Ярый, сез акыллы җегетләр, сез аңлыйсыз. Сез җырны күз алдыгызга китерәсез. Бит. Кайберләре бит мин теге аларны кемсетеп әйтмим. Ну, мин мәсәлән менә гитарада уйнап демонстрационканы җибәрәм ди. Алар бит барыбер җырның энергетикасын, җырның матурлыгын аның башыннан ахырсына кадәр алар күз алдына китерә алмыйлар. Алар бөтенләй менә мин аны сизгән кебек, мин бит аны тәкъдим иткәндә бер мәртәбә генә теге сразу җырладым да сразу давай ма җырла дип әйтмим. Мин аны бер 100 мәртәбә юк дигәндә җырлыйм. Ну 100 мәртәбә может күптер. Ну бер 30-50 мәртәбә точно җырлыйм. Башыннан ахырсына җиткерер өчен һәрбер секундын карыйм мин аны. Һәрбер секундын карыйм. Анда модуляция кирәкме? Анда үзгәртергә кирәкме нәрсә? Анда теге кушымтасын бөтенләй җырламаска кирәк. Анда аның ниләре күп инде ул, теге четерекле ниләр, нюанслары бик күп. Мәсәлән, мин бирәм икән менә Зәйнәпкәме, Зөфәргәме, Айдаргамы, мин аларның белән барып бәхәсләшергә дә мөмкин. Әгәр дә алар мәсәлән мин әйтәм, юк, сез ишетмисез. Менә былай булырга тиеш, менә былай булырга тиеш дип. Чөнки мин аларны без күптән бер-беребезне беләбез. Мин аларга әйтәм, алар аны кабул итәләр минем сүзләремне. Без даже теге бәхәсләшергә дә мөмкин дип әйтәсем килә. Кем минем җырларымны җырламый, менә мин теге со своим уставом чужой монастырь лезть дигән сүз бар бит. Мин аларга хәзер нитә башлыйм, что ли, теге юк, менә минем җырым әйбәт, матур, сез ишетмисез, белмисез. Ну, ансы бит инде бик нирәк. Ну, шул ук вакытта кабатлап әйтәм, әгәр дә ниндидер хөрмәт итеп, Наил абзый, менә шуннан да синең җырыңны җырлыйсыбыз килә дисәләр, бәлки бит, конечно, мин әлбәттә утырам да, күрсәтәм дә. Кстати, менә любой концертта, менә солянкалар була бит әле, теге солянка дип әйтәбез бит, зур концертларда. Алар бит бөтенесе дә киләләр, сорыйлар. Менә бөтенесе дә. Но әгәр дә җырчы минем җырымны җырлыйсы килә икән, ну шалтыратсыннар тагын. Чөнки минем шушындай очраклар да булды бит. Мин күрәм мәсәлән концертларда, сөйләшәм, әйтәм, давай менә күрешәбез, давай мин сиңа бирәм. Монда вообще теге хөрмәт итеп җырын тәкъдим итәм. Кеше я шылтыратмы, я килмей. Менә шушындай хәлләрдә булгалады. Ул нәрсә турында әйтә? Ул чын сәнгать кешесеме, юкмы? Чын сәхнә кешесе, чын сәнгать кешесе, ул җырның мәгънәле, матур җырның, ну, бәясен дисәм, бу акча турында сүз бара. Юк, аның значимость турында матур җырның әйбит.
сәхнәгә чыгып китү турында, халыкка күренү турында бер җыр белән бүтән булган үзеңнең теге гомер юлыңны, сәнгать юлыңны дип әйтәсем килә, бизәргә була бер җыр белән. Бик сирәк була, кайчан җырчы ничек композитор аны уйлаган, ничек аны язган бит, бик сирәк була менә 100% туры китерү. Барбыр, һәрбер кеше бит инде ул талантлы үзенчә. Һәрбер кешенең үзенең моңы бар, үзенең мелизматикасы бар, үзенең мөнәсәбәтләре бар, үзенең белеме бар дип әйтәсем килә. Шуңа күрә ничегрәк әйтим икән, 100% монда бар туры килмәй. Монда иң мөһиме бу бузмасын, самый главный. Ул матурак эшләргә мөмкин, самый главный бузмасын. Кайсы җырчы 100%-ка сезнеңчә җиткергән җырчы бармы ул? Ну, барлар инде. Әлбәттә барлар. Сез икенче тапкыр миңа шушындый сораулар бирәсез. Барбыр, һәрбер җырчы, барбыр әз генә булса да, үзенчәлеген өсти. Барбыр өсти. Мин кабатлап әйтәм, монда иң мөһиме аны бозмаска. Җырның үз бәясе бар. Менә бүгенге көндә сезнең җырларның бәясе хакы күпме? Бик яхшы сорау бу. Мин әйтер идем, беренчедән кешесенә карата. Мен әйттем бит инде, әгәр дә мин хөрмәт итәм икән кешене, әгәр дә мин телим икән, менә шушы җырчы минем җырны җырласын дип. Аның яшенә дә карата, аның статусына да карата. Монда бик күп ниләр бар. Бик күп нюанслар бар. Күпме дигәннән мин былай дип әйтер идем. Мин әле бүгенге реальный әйтмим, булган хәлләрне. Шунысын гына әйтәсем килә. Мин бер караган идем, бер тапшыруны, модный приговор булды бугай. Анда Вячеслав Зайцев дигән безнең кутюрье бар. Үзең әйтмешли, легендарный. Вот, аңарга шушындый сорау бирделәр. Вячеслав Михайлович, сезнең костюмнарыгыз күпме тора дип. Ул айта, или очень дорого, или бесплатно ди. Менә миңа калса, мин бүләк итәргә магу кешегә. Кешене хөрмәттәм икән. Кай кешегә, кайбер кешегә бәлки сатмас инде. Абылай хакына килгәндә, шунысын әйтәсем килә. Матур, җырлы, мәгънәле сүзләр белән җыр. Чөнки ул җыр артистны туйдырырга да мөмкин, үстерергә дә мөмкин. Халык мәхәббәтендә шуның белән җыярга мөмкин. Үзегез беләсез бит. Шуңа күрә яхшы җыр ул арзан нәрсә түгел. Бик кыйбатлы. Күпме торырга тиеш бүгенге көндә? Примерно. Торырга тиеш ул кыйбат, Айдар. Ну бит аны бит сатып ала алмыйлар. Яшьләр дә сатып ала алмыйлар. Бигрәк тә хәзер бүгенге заманда мин әйтәм, кыйбат торырга тиеш. Вот просто кыйбат торырга тиеш. Дуслар, языгыз әле комментарийларда, бер җырның бәясе күпме булырга тиеш? Наил абый, сезнең бик күп җырларыгыз популяр, шуларның арасында бүтән туйларда, туган көннәрдә яңгырый торган җыр ул бәхеттә, шатлыкта. Тормыш нурлы, тормыш матур, якты булсын күңелләр, җырлар бездә, бир бездә, озын булсын гомерләр. Тормыш нурлы, тормыш матур, якты булсын күңелләр, җырлар бездә, бир бездә, озын булсын гомерләр. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, үтсен гомер юлларыбыз тазалыкта, байлыкта. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, үтсен гомер юлларыбыз тазалыкта, байлыкта. Ой, Алмас, молодец. Синең белән җырлаулары бигрәк күңелле. Менә шушы җырның тарихын сөйләп китегез әле. Тарихы аның гади гына инде, гади гына тарихы. Мин рәхмәтлемен Назира Япаровага. Чөнки ул миңа 1-2, 3 шигырь сүзләрен тәкъдим итте. Бу җырның урысча әйткәндә долголетиесе нәрсәдә, ни өчен әле бүгенге көнгә кадәр яңгырый һәм киләчәктә дә яңгырар дип уйлыйм, Алла бирсә. Чөнки аның сүзләре күп түгел. Бәхет, шатлык, исәнлек, саулык.
Безнең безнең менә безнең кешеләр нәрсә телиләр? Бәхет телиләр, шатлык, исәнлек, саулык телиләр. Наил абый, бәхеттә шатлыкта җыры шул хәтлем популяр булыр дип уйлаган идегезме? Юк. Булай ук булыр дип уйламаган. Булай ук булыр дип уйламаган. Һәрбер композитор да уйлый инде, аның әсәре популяр булырдыр дип. Мин булай иҗат иткәндә булай ук булыр дип уйламаган идем. Әлбәттә. Бу җырны сораучылар булдымы? Чөнки бу җырны син үзеңә башкарасың бит. Менә мин сиңа дөресен әйтәм, бит. Бу җыр булгач, бу җыр яңгырый башлагач, күп кенә артистлар "Ния миңа бирмәдең, ния миңа сатмадың" дип шундый сүзләр бик күп кенә булды. Аларның арасында исемнәрен әйтмәсәм дә була. Алар нык популяр кешеләр. Татарстанның, Башкортстанның исемнәрен әйтеп торам. Үзегез дә аңлыйсыздыр инде кемнәр. Шуңа күрә, ничек инде, мин үземдә җырларга яратам, җырлыйсы килә. Шуңа күрә андый сүзләр булды. Күп кенә еллар үткәчтендә яшьрәк җырчылар да миңа мөрәҗәгать иттеләр. Наил абзый, давай менә яңа сулыш кертәбез дип, яңа аранжировкалар заманча дип, андый тәкъдимнәр дә булды. Мин рөхсәт иттем, менә мин сезгә әйтәм, Рустам Шакировка мин рөхсәт иттем. Ул яшь, ул теге дәртле, креативный җегет, бик матур итеп сөйли, бик матур итеп тәкъдим итә. Шуңа күрә мин бүгенге көнне мин официаль рәвештә менә Рустам Шакировка рөхсәт иттем бу җырны җырларга. Наил абый, бу җыр Ялла төркеменә ничек эләкте? Концерттан соң булды, безнең чәй эчеп утырдык инде. Безнең Ленин урамында микән ул? Чернышевский урамында микән? Дуслык рестораны бар. Узбекская кухня. Дружба рестораны. Менә без утырадык шулай Ялла төркеме. Минем кырымда Салават, мин уртада утырадырым. Бөтенесе берешәр номер җырлады инде. Салават та җырлады. Караван-сарай җегетләре дә, Ялла да җырлады. Мин дә җырладым инде, мин бәхеттә шатлыктан җырладым. Фарук җырлаганнан соң Фарук әйтә, Наил брат, бу җыр республика күләмендә җыр түгел. Бу җыр шары җыры булырга тиеш диде. Мировая песня ди бу. Мин аны үсәргә әйтмим, булган хәлне сөйләйм инде. Мөмкинме безгә җырларга ди. Әйтәм, ничек инде мөмкин җырламагыз дип әйтәсең инде. Әлбәттә, мин әйтәм, әлбәттә. Тагын бер яңа җырым, дуслар. Хайдар Әхмәтнең сүзләренә. Тәгәри дә вакыт, тәгәри шул. Вакыт тиз үтә. Тәгәри да дөнья, тәгәри шул, туктамыйча бара үзенчә. Тырышсак та әллә нишләсәк тә, үзгәрмәс ул дөнья безнеңчә. Тәгәрәсен әйдә, тәгәрәсен, бар бит әле дөнья һавасы. Яшигәле яшик җир йөзендә, яшәмәслек түгел дөньясы. Тәгәрәсен әйдә, тәгәрәсен, бар бит әле дөнья һавасы. Яшигәле яшик җир йөзендә, яшәмәслек түгел дөньясы. Менә шушындый яңа җырым, дуслар. Мин бер Казанда булдым, бу күп еллар элек инде, бер 15-16 ел элек булгандыр инде, бәлки күбрәктер дә, хәтерләмим. Казанга бардым, бер студияга кирдем. Анда минем бер дустым бар, Рустам Сарваров. Анда Аксу студия, ул аның директоры инде. Рустам Сарваров әйтә, Наил абзый, син, мине беләләр инде күптән. Наил абзый, син җырлар җыратасың, мәлем, мин сиңа бер-ике сүз бирәм ди. Ул 2 сүз миңа бирде, шигырь. Хайдар Әхмәтшин, мин ул кешене бөтенләй белмим, күргәнем дә юк. Именно шулай абыз ул чакта яшидер Янаулда. Поезд белән йөридек, анда 7 сәгатьлек кына юл, Янаулдан җайлы инде. Утырасың, җоклыйсың, Казанга килеп җиттең. Именно шушы поездга утырдым, нәрсә эшлим инде? Ни бит? Сүзләр шикарный. Шахтер җыры. Шахтер җыры. Барам, укыйм, җырлыйсы килә, түзәрлек түгел. Тамбурга чыгам. Анда бит тәмәке дә тарталар.
Ну, күтіп тұрам да енді, халық таралғанына, шығам да и жырлай башлайм. Мына шушы анда, ну, күпме вақыт өткендір, ну, бәлки, может, ярты сағат өткендір, бәлки, 1 сағат өткендір. Мен уже ена олға қойткаш, мен жырым әзірі, шахтер жыры. Түгілі қайшық кіміні болмай, бір қартылықта бола ешілікті. Sallar akmasalar, sallar akmasalar indi. Elek kişe olsu bulup, tonlar atmasalar indi. Din boyunda şumur tüse, yarlarında tal direk. Kuşlar bulup uçar idem, yok benim kanatlarım. Sağışlarga sala canı, üzülüp süygedi yarım. Yıldızlar kumay koyaşı, belergine kuyruğuna. Sinde mila bir evgine, minde sila bir gine. Tutuyorlarını savulup kırmaganlarga, silemele hallerini koyga kurmaganlarga. Шыннан да жыр ол сенің балаң көбік. Шын мағынада да шулай. Оның матурлығын сеңіне білесің. Мына сіз өзіңіз де жырны ижеттәсіз бит. Нәй бит? Сіздің жырларыңызда шулай көп башка жырчылар башкаралар. Шуңа күрә біріншіден бик мөһим кім жырлый сенің жырыңны. Мен аны кабатлап әйтәм, һәрбір жырның үз хуҗасы булырга тиеш. Миңа шигырь сүзгә биргән кешеләр бик күп. Булсын урамда, сабан туйлардамы, туган көннәрдәме, концертлардамы, эшләгән җиргә китерәләр. Мин бөтенесендә укыйм, но бөтен җырга ни өчендер жыр иҗаттасы килми. Өзіңнің шигырь иҗат итеп караганың юкмы? Урысча әйткәнем бар, урысча әйтәләм. Татарча, чөнки Алмаз мин бит урыс мәктәбендә укыдым. Шуңа күрә үзем правит итәргә мөмкин мин. Әмма ләкин барыбер шагыйрьләр белән мин киңәшләшәм. Менә булай эшлик әле дип. Шуңа күрә татарча язганым юк, и язмасмындыр да. Чөнки һәрбер кеше үз эшен эшләргә үз тиеш. эшен нык сыйфатлы итеп эшләргә тиеш. Шуңа күрә мин булдыра алам икән менә җыр иҗаттыра. Мин аны иҗаттым. Сүз язарга шагыйрьләр үзләре язсыннар. Алар барлар, мин аларны бик яратам, бик хөрмәт итәм. Композиторларның күбесенең булырга мөмкин иҗади кризис, творческий кризис. Сезнең булганы бармы андый? Бу кризис булырга тиеш түгелдер дип уйлыйм мин. Чөнки беренче чиратта сүзләрдән тора җыр. Әгәр дә син композитор икән, синең белемең бар икән, синең фантазияң көчле икән, энергетикаң бар икән, яхшы сүзләр булса, иҗат кешесе иҗат итәргә тиештер дип уйлыйм. Димәк, творческий кризис дигән сүз белән сез таныш түгел. Алмаз, син миңа провокационный вопрос бирмә. Була күрмәсен инде ул, була күрмәсен инде. Җыр иҗат итәр өчен барбер ниндидер чыганак булырга тиеш, ниндидер илһам булырга тиеш. Менә бөтен нәрсә туры килсә, гаилә, илебез, яхшы сүзләр, мөхит, балалар, оныклар, яраткан эшең, яраткан дусларың, менә бөтен нәрсә шушы туры килсә, иҗат кешесенә. Кеше мутлак рәвештә иҗат итәргә тиештер дип уйлыйм мин. Наил абый, бүгенге көндә татар башкорт эстрадасының киләчәген сез ничек күрәсез? Мин менә синең соравыңа шулай дип әйтер идем. Нәрсә мине борчый? Нәрсә борчый? Соңгы вакытларда бигрәк тә ул сизелә, Татарстанда да, Башкортстанда да кызганычка каршы үзебезнең милли моңнарыбыз жуела башлады. Югала башлады дип әйтсәм дә була. 1-2-3 ел элек китте шушындый тенденция бит. Стиль, мин аны үземчә турецкий стиль дип атам. Турецкий стиль, ломанный, сез аңлыйсыз инде нәрсә турында, бөтен аранжировкалар менә шушындый стиль белән аранжировкаларын эшли башладылар. Ул бөтен җырчыларга да кагыла. Исемнәрен әйтеп тормыйм. Яшьләр дә, уртак буынлы җырчылар да, минем яшьтәге дә җырчылар да менә шулай бик урысча әйткәндә злоупотреблять итә башладылар шушы тенденция белән. Ну,
Мына шушы чорда ул модный дип әйтер идем мин. Ну, мода бит ул үзгәрә торган нәрсә. Шуңа күрә менә миңа Казанда исем биргәндә шунда барган идек. Казанга инде. И анда тыңладык, радионы тыңлыйсың бит инде. Булгар радиоларын, татар радиосын. Мында да шул инде ул. Менә 10 җырдан тыңлаган радиодан. Менә 9-ы точно шушы ритмлар белән. Ничектер теңкәгә тия, ничектер биздерә ул барбыр. Ну, мелизматикасы ул бар безнеке. Шул ук турецкий стиль дип атыйм бит инде, әйтәм бит инде, бит кабатлап әйтәм. Бар безнекедер инде ул. Аның көйләре дә безнеке. Но энергетикасы безнеке түгел. Бәлки заманча җырчылар заманча аранжировка эшләп, яшь аудиторияны үзләренә җәлеп итәргә. Ну, ансы да бар инде, ансы да бар. Ну, яшьләр турында гына монда уйларга кирәк түгел. Монда бит әле өлкәннәр дә бар. Кем сугыштан соң, менә кемгә күңелгә ятышлай бит, шул моңлар, шушы салмак кына, талгын гына җырлар бит, дип әйтәсем килә. Ну бит бүтән менә иштеп тыңлап карасагыз, бүтән җырлар шуңа көйләнгән. Шушы стильгә көйләнгән. Шуңа күрә, ну ул теге просто биздерә генә башлый. А инде әйтәм бит инде, менә шул хәзер шул концертларда карыйсың, ну шул хәл, уламанный, как будто шул җырчылар менә моны шушындай стильгә җырламасалар, как будто ул менә заманча бармыйлар. Ну бер җырны җырлар, ну икене, ну бит бүтән концертны бит будем тоже концертны гына түгел инде, ну бигрәк күп. Бәлки миллилекне югалтабыздыр, шулаймы? Миллилек югалмый ул. Ул барыр канда, безнең йөрәкләрдә утыра ул, буынга күчә торган нәрсәкәй. Ну, менә шушыны мин, бу шәхсән минем нем, карашым бит. Просто күп булырга тиеш түгел. Бу әз генә булырга тиеш, ну тәмле булырга тиеш. Аламасылар, малдан татлы ширбәтле. Базар башка куркут бари, урышулаш башакта. Безгә дустык җылы бирер, утлар сүнмәс ул чакта. Эй дусларым, уф димәгез, уф дияргә ярамый. Гармонга да бибез, тальянга да бибез. Безнең әле күбәл. Эй, күкеләр санамагыз, безнең калган гомерне. Ашыктырмагыз көннәрне сәлме. Туган авылым, саулысын, сау. Аяк барама, йырның тарала. Без яшәп барабыз. Шексіз рәхмәтлемен әлбәттә Зәйнәп белән Зөфәргә. Алар 18 яшыннан башкаралар инде. Менә булып чыга күпме була инде. Хәзер әйтәм, 35 ел. Менә Айдар, Зөфәр, Зәйнәп 35 ел инде без менә бергә. Бу нәрсә турында әйтә? Бу яхшы мөнәсәбәтләр турында әйтә. Кешелекле кешеләр турында әйтә. Иҗатка бирелгән кешеләр турында әйтә. Хөрмәт турында әйтә. Тугрылык турында әйтә. Бу күп нәрсә турында әйтә. Шуңа күрә шексез рәхмәтлемен. Шул ук Зәйнәптә, шул ук Айдар дусында 20дән күбрәк җыр яңгырый. Репертуарларында. Һәр вакыт исемнәрен әйтеп тә торам инде алар, сез үзегез беләсез. Мин аларга шексез рәхмәтлемен. Бөтенесенә дә, яшьләргә дә рәхмәтлемен. Чөнки алар бит инде үзләре генә үсәләр түгел. Барбыр минем исемдә яңгыраталар, барбыр минем дәрәҗәмдә күтәрәләр. Но алар менсен өчен, минем исем яңгырасын өчен мин дә җаваплы кеше. Шуңа күрә бу ризык дип әйтәм инде. Бу рухи ризык бит инде бу. Нык сыйфатлы булырга тиеш. Чөнки бу, ну, ничегрәк әйтим икән, документ дип әйтсәк тә була. Бу тарихка кергән нәрсә дисәк тә була. А тарихка, документка кергән нәрсә бит. Кеше күңеленә кергән нәрсә. Ул нык уйланып эшләнгән булырга тиеш, миңа калса. Һәм бик сыйфатлы булырга тиеш. Смотри, какая аранжировка шикарная. Сагатлар ниләр. Салават тоже глупый кеше түгел. Кстати, бу җырны, наверное, надо миңа үземә җырларга кирәк. Дилләре әйләнә, гөдер үткәнен санап, югәденә тартып
барып тоқтады қабат. Наил абай, менә сез бик күп хитлар иҗат иткән композитор. Әйтегез әле сер итеп кенә хитның рецептын. Жыр нинди булырга тиеш ул хит булыр өчен? Кайчак син үзең дә белмисең аның хит булыр микән, юк микән. Ушып китергә тиеш. Ушып китәр өчен аның реакция булырга тиеш. Реакцияда, менә кабатлап әйтәм бит инде, шагыйрь, композитор, җырчы, аранжировкалар һәм менә бу бүтән нәрсә туры килергә тиеш. Аларның пазллары туры килергә тиеш. Ни өчен кайбер җырлар популяр булмыйлар? Чөнки алар авырлар. Авырлар чөнки аларның менә ул тегән реакция юк, химия юк монда. Әйбит, кайберләр җырлар ушып китәләр. Син аны телисеңме, теләмисеңме, ул ушып китә. Чит илләргә дә ушып китә. Чөнки ул җиңел кабул ителә, чөнки ул аңлашыла тамашачыларга. Но популяр булсын өчен аны матур итеп, сыйфатлы итеп эшләргә кирәк. Эшлисең икән, кайчакта да бик нык, менә мин кышар китәне иҗат иткәндә уйлаганым, шундый популяр булды. Әлбәттә уйламадым. Мин просто аны яздым, иҗат иттем, һәм Аллага шөкер бүгенге көнгә кадәр яңгырый. Җыр булырга тиеш, гади гына, гади булырга тиеш. Теге җиңел усваиваться итәргә тиеш. Ни белән? Күңел белән, йөрәк белән һәм нык аңлашырга тиеш халык өчен. Наил абый, яшькә килгәндә шушы көннәрдә сезнең туган көнегез булачак. Сез үзегезне ничә яшь итеп хис итәсез? Ничә яшь дип? Бик җиңел сорау түгел бу. Күңел һәр вакытта да яшь инде әлбәттә. Но барбер табигать үзенекен ала. Барбер, 30 яшь түгел инде. Миңа калса. Конкретно әйтеп булмый. Дәрт буенча 30 яшьтән дә дәртрәк. Кай вакытта? Юк, ул беләсеңме нәрсәгә? Һәр вакыт дуслар әйтәләр инде менә. Наил абый, яшь күренәсең, энергетикаң көчле дип, кабатлап әйтәм инде, ул барбер туган яктан киләдер инде. Икенчедән, барбер иҗат кешесе буларак, бар яхшылык турында уйлыйсың. Яктылык турында, матурлык турында уйлыйсың. Бәлки шуңаргадыр да. Анысын әйтә алмыйм. Артык улгаясы килмәй инде барбер. Менә бит сезнең белән аралашу, яшьләр белән, менә мин балалар, Уфа балалар филармониясендә балалар белән шөгыльләнәм бит инде. Барбер ниндидер заряд барып аласың. Менә мин сездән дә заряд алам. Сез миннән бәлки ниндидер тәҗрибә аласыздыр. Мин сездән менә сезнең энергетикагызны, сезнең энергетика күчәдер дип. Улгаясы килмәй, куртаясы килмәй инде, шунысын гына әйтәсем килә. Дуслар, әйдәгез әле комментарийларга языйк әле, Наил абыйны котлап, берничә җылы сүзләр языгыз, шигырьләр языгыз, котлау сүзләр языгыз. Хәзер инде Аллага шөкер, яшь булганга микән, хәзер артык ашыкмыйм. Элек шундый заманалар бар иде, яздың, бирәсең, тегеннән яңгырый, моннан яңгырый. Әйбит, хәзер инде юк, бик ашыгыч хәл түгел бу. Әле менә соңгы вакытларда гына менә ничектер шулай булды, 4 җырны урнаштырдым дип әйтсәм дә була. Дусларыма бирдем, чөнки шулай туры килде. Әйбит, әлбәттә калган артистлар белән, мәсәлән, Айдар дустым белән, Зәйнәп белән, менә Зәйнәп сайлап алды үзенә бер матур җырны. Матур дип әйтәм инде. Чөнки Зәйнәп бик мактады. Айдар дустыма да бирдем. Шуңа күрә булай процесс бара. Иҗат кешесенә иң мөһиме аның иҗаты алга бару. Әгәр дә безне җырчылар караса, сез беләсез, Наил абыйның әле сандыгында җырланмаган җырлар ята. Шуңа күрә рәхим итеп мөрәҗәгать итегез, бәлки сез хуҗасыз булырсыз. Хәзер бу камера эшләп битәйме? Әле яңа башладыкмы? Давно башладыкмы без? Сәгать ничә айдар? Сәгать 7 туа. Кашандан бери башлап язырга янды. 4 минуттан. Без Instagramda конкурс игълан иткән идек Наил абый белән. Наил абыйга безнең тамашачылар, подписчиклар
сүзләр җибәргә тиеш иде. Без ул сүзләрне карадык. Бик күп, бик мәгънәле сүзләр. Әмма инде без актуаль да булган, кызык та булган һәм инде мәгънәле дә булган шигырьне сайлап алдык. Алла бирсә, менә яңа ел якынлаша. Аны язган Ләйсән исемле бер кыз, Кыш бабайга хат дип аталган. Наил абый, менә укып карагыз әле. Дуслар, бу бер нинди постановкада түгел, менә бүген генә Наил абыйга менә бирдем һәм без менә в реальном времени җыр иҗат итеп карыйбыз. Наил абый иҗат итеп карый инде. Алмаз, күзгә сразу менә нәрсәкәй шагыла, нинди уйлар башка килә. Бигрәк күп сүзләр монда. Кышта килеп җитте, аппак карлар да яуды, бабайга хәзер хат язырга күптәннән вакыт иде. Нәрсә сорарга берничә күп уйланып йөрдем. Ул кадәр уйлаша торгач, машинасы. Так, икенче куплетка тиз генә күз салам. Так, үзгәртим теләгемне. Өченче куплет. Наил абый, син профессионал кеше, син легендар композитор, шуңа күрә. Әйдә, бисмилла әйтеп. Ну, давай беренче куплетны гына. Потому что бөтен җырны җырлап тормыйбыз инде. Монда припев та бар бит әле. Давай. А зачем 4 куплет түгел да инде монда? Монда бит 4 куплет түгел, 3. Ләйсән, без сине котлыйбыз чын күңелдән, син җиңүче булдың, сиңа бүләкне тапшырырбыз. Наил абый, сиңа ничек бу эксперимент? Бик кызык булды эшләргә. Но дөресен әйткәндә, җырны булай тиз генә иҗат итмиләр. Без инде хәзер яңгыратып күрсәтербез, хөрмәтле дуслар. Алмаз миңа ярдәм итте. Бу сезнең кайфыгызны күтәрер өчен, шуңа күрә хәзер җырлап күрсәтәбез. Иң изге теләкләр телибез яңа елларда сезгә. Ләйсән, аерым зур итеп рәхмәт. Менә кышта килеп җитте, аппак карлар да яуды. Кыш бабайга хат язырга күптәннән вакыт иде. Нәрсә сорарга белмичә күп уйланып йөрдем. Ул кадәр уйлана торгач машина сорыйм дидем. Кыш бабай, килеп җит тизрәк давай. Машина кырына акча юкмы ул алай-былай. Машина кырына акча юкмы ул алай-былай. Машина барысында да бар, шаккатырмый бер кемне. Фатир лучше булыр диеп, үзгәрттем теләгемне. Икенче яктан карасаң, ялда итәсе килә. Диңгез буенда кызынып су коенсам да җитә. Кыш бабай, бүләкләрне син давай. Самолетка билет алып тиздән очырмын Дубай. Самолетка билет алып тиздән очырмын Дубай. Дусларым, яңа гына аңладым бер фикерне. Иң мөһиме исән-имин яшик без бу гомерне. Машинасын сатып алып чыгарбыз чит илләргә. Аяз күк, кояш балкысын, тынычлык булсын җирдә. Кыш бабай, шыршыны кабыз давай. Туганнар һәм дуслар белән яшик бергә шулай. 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 Ана шулай. Рәхмәт Наил абый. Иҗат шишмәң, саекма
булмасын, иҗади уңышлар, хитларың белән безне тамашачыларны гел сөендереп тор. Рәхмәт килгәнең өчен. Уңышлы булсын сезнең өр-яңа проектыгыз, дуслар. Исән сау булып, күрешергә насыйп булсын. Яңа еллар белән, дуслар. Sen de sallıkta, sen de sallıkta, sen de sallıkta,